Җылы яз башында булса да, күкләрдән барыбер салкын күз яшьләре сыман яңгыр ява. Бу безнең күңелләрдә юксыну хисен сизеп, әткәебез Тимниханов Рим Усман улының мәңгелеккә китеп барган 2017 елның 20 апрелен искә төшерә. Дип башлаганнар хәтер хатын мәрхүм милләттәшебезнең балалары Зифа, Рина, Рамилә, Ринат бала оныклары белән. Газиз кешебез 1938 елның 12 ноябрендә якты дөньяга аваз салган. Туган елы белән китеп барган елы арасында булган сызык 79 ел буена сузылган. Бер уйласаң, аз да түгел, әмма балаларга әни-әтинең ничә яшьтә генә югалтса да барыбер олы тетрәндергеч кайгы буларак кабул ителә. Сөеклебез бар гомерен туган авылында яраткан хатыны Газиз әниебез Майза Абдуллахат кызы белән тату парлы килеш үткәрде. 5 балалары, 5 сөенечләре без бик тату һәм бердәм үстек. Әткәй өчен күңеленең юанычлары идек без. Газизыбыз армия сафларыннан соң шофер буларак эшли башлый. Аннары авыл хуҗалыгы техникасында моторист вазифасын башкарды. Кайда гына эшләмәсен, ул бик тырыш, гадел, җаваплы, гел ярдәмгә ашыгучан булу сәбәпле аны бар да яратып, хөрмәт иттеләр. Үзенең бала чагы дәһшәтле сугыш еллары белән урлану сәбәпле балалары өчен гел янып көйде ул. Һәр оныгын Ходай бүләге дип кабул итеп, яратып, иркәләп назлады. Әтинең күз карашы безнең өчен төп тәрбия иде. Нинди генә очрак булмасын, ырышу яисә балага кул күтәрү булмады. Без барысында әтиебезнең күз карашыннан аңладык. Әйе, әтиебез безнең яныбызда булмаса да, өйдә әле аның сүзе бар. Ул өйрәткәннәр, биргән киңәшләр әле дә безнең белән. Әтиебез безгә әни белән бергә бу дөньяда бер нинди бәягә дә сатып ала алмый торган дөрес тәрбияне, хезмәт сөюне, намуслы булуны, кешелеклелек сыйфатларын өйрәтеп калдырды. Яраткан әтиебез һәм әниебез аркасында гына без бүгенге көндә үзара дус яшибез, югалып калмадык. Һәр кайсыбыз үз тормыш юлын тапты. Моның өчен аларга гомер буе без бурычлы. Инде шушы язманың азагында рәхмәт сүзләре дә әйтеп үтәсе килә. Әтиебез һәм әниебез үлгәч кайгы уртаклашкан, ярдәм иткән барлык туганнарыбыз, дусларыбыз, авылдашларыбыз, райондашларыбызга да зур рәхмәт. Әтиебезне хөрмәт итеп килгәннәрегез өчен аеруча рәхмәт. Ходай Тәгалә үзегезгә мең өлеше белән кайтарсын эшләгән яхшылыкларыгызны. Кадерле әтиебезнең урыны оҗмахта булсын иде. Без аны бик яратабыз һәм юксынабыз. Китеп бардың әти мәңгелеккә, ерагайды инде эзләрең. Ятим калды нигез, сине көтеп балаң тәрәзәдән алмый күзләрен. Кайтып керерсең күк элеккечә, берни булмагандай сөенеп, кышып-кышып сөяр идек әтием, үтәр ахры гомер көенеп. Сагынабыз, юксынабыз сине, йөрәгебез бик тә яралы. Күңелләрдән һич тә китмисең син, әрнүләргә чара чамалы. Уйларымны уйга ялгыймын да, сизми калам күңел тулганын. Бик көтсәң дә әти, күрми киттең онукчалар кызыл туйларын. Киттең бездән мәңгегә хушлашып, тыныч кына риза булып ят. Тик барыбер төшемдә булса да, яннарыма әткәй, зинһар кайт. Рим Усманлы Тимниханов истәлегенә алда да җыр яңгыратабыз. Мәрхүмебезгә дуга булып ирешсен иде. Yazlar sayın çeşek ata, sin oturtkan sirinler. Әткәй сине сагындык дип, бышылдыйлар иреннәр. Нигеземне сагынамын, әткәемне чакларыны. Сиреннәрен чәчәк атар, бизәп шушы якларны. Сиреннәрен, тибрәләләр җилләрдә,
Sağınıp qaytam sirinlerin Dursam da şu jirlerde İsteligim bulup kalsın Üstünler deydin miken Üç balama üç sirin deyip Ata bu tırttın miken Sirinlerin Tibreler jillerde Sağınıp qaytam sirinlerin Dursam da şu jirlerde İsteligim bulup kalsın Üstünler deydin miken Üç balama üç sirin deyip Ata bu tırttın miken Avılıma yem bireler Şav şeşekte yasayın Şuna göre yaratan min Yazın şeşekli ayın Yazlar sayın şeşek atar Sin oturtkan sirinler Erkey seni sağındık deyip Bışıldılar irinler Sirinlerin Tibreler jillerde Sağınıp qaytam sirinlerin Dursam da şu jirlerde İsteligim bulup kalsın Üstünler deydin miken Üç balama üç sirin deyip Ata bu tırttın miken Sirinlerin Tibreler jillerde Sağınıp qaytam sirinlerin Dursam da şu jirlerde İsteligim bulup kalsın Üstünler deydin miken Üç balama üç sirin deyip Ata bu tırttın miken Üç balama üç sirin deyip Ata bu tırttın miken Üç balama üç sirin deyip Ata bu tırttın miken